Моңарчы югалганнар да. Миңа яклаучылар килде. Алар Аарон улыммы икәнен тикшерергә тели. Моны хәл итәргә кирәк. Ааронны якларга бар көчеңне куймас идеңме? Исәнме, Кейт? Ул минем белән. Ул Ааронны алырга тели. Әйе, мин. Гафу ит. Шарлотта, орхидеяга кире кайтырга кирәк. Анда бу башланды, бәлки шунда бетәр. Бу алар киткән өчен була. Аларны кайтарсам, бу бетәр дип уйлыйм. Исемегез ничек? Джин, Мин Даниэль. Даниэль Руссо. Алло? Сун? Син кайда? Мин Лос-Анджелеста идем. Эшләрем бар иде. Иртәгә кайтам. Чийон синең белән сөйләшергә тели. Әни? Сәлам татлым. Беләсеңме нәрсә? Мин сиңа Америкада яңа дус таптым. Аның исеме Аарон. Әни, тизрәк кайт. Мин сагындым. Мин тиздән кайтачакмын. Мин сине яратам. Сау бул. Мине һәм улымны тынычлыкта калдыр. ул синең улың түгел, Кейт. Китеп тор, Кейт. Сун, Мин кит дидем. Син нишлисең? Аарон кайда? Ул машинада. Сун, тыңла әле. Беләм, синеңчә, Син булмасаң, Джин әле исән булыр иде. мин иреңне үтермәдем. Син аны үтердең. Бу алай түгел. Аны беркем дә үтермәде. Ул әле исән. Син алдыйсың. Юк, Сун. Ул әле исән һәм мин моны раслый алам. Дүрт, 8, 15, 16, 23, 42. 4, 8, 15, 16, 23, 42. Син ничек? Син Руссо, Даниэль Руссо. Әйе, мин. Сез кайдан? Без Таитидан килдек. Кайчан? 15 ноябрь. Юк, ничәнче елны? 88 елны. Нәрсә? Нәрсә булды? Миңа лагеремне табарга кирәк. Нинди лагерь? Синең бу утрауда булганың бармы? Сез боралакны күрмәдегезме? Башта карап, хәзер боралак. Аннары нәрсә? Ул су асты карабы турында сорармы? Киттек, мин кая барырга беләм. Чынлапмы? Сигнал көчле. Утрауда каядыр антенна бар. Әгәр аны тапсак, ярдәм чакырта алачакбыз. Утрауда антенна бармы? Эй, Джин, зинһар. Монда радио манарасы бармы? Кара. Менә шундый. Монда радио манарасы бармы? Әйе. Ләкин башта мин лагеремне табарга тиеш. Чөнки боралак шунда була ала. Лагереңә моннан ничек барырга беләсеңме? Юк, Радио манарасыннан. әйе.